Исәнмесез, экраннарның икенче ягында утыручы дусларыбыз. Biz İlsur һәм Гөлнар Шәрипҗановлар чираттагы топ-клип тапшыруын башлап җибәрдек. Ниһаять, кояш үзенең нурлары белән көннәребезне җылыта башлады. Җырчыларыбыз яз айларында нинди планнар төзеп куйганнар икән? Хәзер бергәләп ачыкларбыз. Киләсе җырчыбыз Алина Шәрипҗанова бүген безнең хит парадыбызны калдырып китә. Әйдәгез, клибын искә алып, аны алкышлар белән озатабыз. Каен урманы артыннан кояш калкафыкта. Allah'ım yazdırmaşı balalarına tevfikten. Allah'ım yazdırmaşı balalarına Ниһаять, премьерага да вакыт килеп җитте. Илсур, әйдә инде, китереп торма, кем бүген йолдызларыбыз рәтен тулыландыра? Күрсәт тизрәк. Карагыз, күрсәтәм. Yatıp yılasan da Koytular yok indi ötkenge Min bit küttüm seni şunday küttüm Nik gelmedin ezilip kütkende Min unuttum indi seni küttüm Şeyilmeşi yola tıman bolam Jırlarımda sina tügül hazır Tügüldiler bari köngel tola Min unuttum indi seni küttüm Şeyilmeşi yola tıman bolam Jırlarımda sina tügül hazır Tügüldiler bari köngel tola İndimine barda eybet şokta Nik şalasın benim yılama Dilemin min seni keçi zinhar Eğlenme son suyu kolana Min unuttum indi seni küttüm Şeyilmeşi yola tıman bolam Jırlarımda sina tügül hazır Tügüldiler bari köngel tola Min unuttum indi seni küttüm Şeyilmeşi yola tıman bolam Jırlarımda sina tügül hazır Tügüldiler bari köngel tola Varsına da yazmış cevap verdi Yollarımda güller kündeler Meni şolay aldap rejitkenler Oynar göz yaşları töktüler Men unuttum indi seni küpten Şeyilmeşi yolga tıman bolam Jırlarımda sina tügül hazır Tügüldiler bari köngel tola Men unuttum indi seni küpten Şeyilmeşi yolga tıman bolam Jırlarımda sina tügül hazır Tügüldiler bari köngel tola
Узган атнабызның премьерасы бүген лайыклы баскычта урнаша. Кем әле анда? Хәзер бергәләп исебезгә төшерәбез. Игътибар экраннарга. Карыйбыз. Җитмисең безгә дибез һаман, шәм дош итми безгә кирәктә. Җаның ишеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Җаның ишеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Бер җылы сүз җитми йөрәккә. Шул кадерле бер-беребезнең кадерен белмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез. Без аларны гүя күрмибез. Яудырабыз, алтыннар аны тиңлибез. Кемгә кирәк ул сыңмаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңмаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңмаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Шуны да бит аңлый белмибез. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма, безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Кер, кара һәм яраткан җырчың өчен тавыш бир. Алар һичшиксез сезнең бәяне көтә. Тормышында моңа су шаклары
Бизнес леди Азалия Валиеваның яз җитү белән эшләре дә җайланган. Күрәсең, яз җитү белән бөтен кеше ремонт эшенә керешкән. Ремонт? Карали җаным, бәлки без дә ясарбыз инде шул ремонтны. Әле яңа абой алыштырганга да 1 елда үтмәде. Аны күлмәк сыман алыштырып тормыйлар бит инде. Әйдә Азалияның клибын карыйк. Әнә ул миңа ничәнче урын бирерләр икән дип көтеп тора. Карыйбыз. Шақлар була дөньяларда, бәхеткә тулы назлы көннәрдә, күңелне кырып йыртыр төннәрдә, күз яшы туктамаган мәлләрдә. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур бул бахара. Шақта дыстым, болсын таянырға яқын кішін, мәңгілік йорт ишігін сен ашарға, ашықма дыстым жерден кетерге. Елмай, елмай миңа қара, дөньяма тұр бұл бахара. Тұрмыш ауыр, ауыр, ауыр дейсәләрдә, елама, бәрік сен елама. Елмай, елмай миңа қара, дөньяма тұр бұл бахара.
Nihayet yaz kile, nindi yemli mizgil ol. Tire yakta kar eri, buz kite, şıltır ittirip gürlevükler ağa tamşılar tama. Yaz günleri bir көңілі, сыйыршықлар да жылы яқтан ышып қайталар, құяш да бізге yılmayıp qarayır. Lakin mındı kıyaşlı günlerde bir de iş keyfi bulmaydı indi mine Tatyana Yefremova. Şundan da menin gine alay tugul iken, mine bunday жылы günlerde bir de işlisi kelmeyi. Yol itegiz. Artur İslamov әлегә яллар турында уйламый. Аның гөрләп төрле шәһәрләрдә концертлары бара. Ул хәтта яңа сезонга да әзерләнә башлаган. Яңа концерт сезонын ул гомумән бүтән форматта эшләргә булган. Әлбәттә, сүз нәрсә турында барганын ул безгә төгәл генә әйтмәде. Шулай да тиздән берничә серен ашырга вәгъдә бирде. Biz mında
Çakırrak kileşer tatarrak tarayda Yarsu yürek bizning tanda Shiksiz quvvat bizning jonda Tarix ola bizning qonda Otlar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Shiksiz quvvat bizning jonda Tarix ola bizning qonda Otlar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Shiksiz quvvat bizning jonda Tarix ola bizning qonda Otlar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Shiksiz quvvat bizning jonda Tarix ola bizning qonda Otlar olg'a, olg'a, olg'a Olg'a, otlar olg'a Olg'a, otlar olg'a Yarsu yürek bizning tanda Shiksiz quvvat bizning jonda Tarix ola bizning qonda Otlar olg'a, olg'a, olg'a Yarsu yürek bizning tanda Shiksiz quvvat bizning jonda Tarix ola bizning qonda Otlar olg'a, olg'a, olg'a Kışның salqınlarından soң мен язны сағынып көтіп алам. Яз, табиғатның қышқы йокыдан уяну вакыты değil, Дина Валиева. Язның әле беренче генә айы булса да, кояш безне үзенең җылы нурлары белән инде сөендерә башлады. Бу язда Дина Валиева яңа җырын яздырырга планлаштыра. Алайса без Динәнең яңа хитын көтеп калабыз. Min senin suratini xiyolda to'dirdim Yurakdan o't olib shifoli tinirdim Qarashim chaqirdi yiroqqa Mizgilim jetermi uzoqqa Ketma xiyol, ketma, ketma dog'larim Yozmashimda nega topilmadi Ketma xiyol, ketma, ketma dog'larim Yozmashimda nega topilmadi Sen meni kuttirma kelib chiq yo'lima Shu qadar susadim nosina jilina Yaratam deyarman qarshingga yugurib Yashar biz bor bo'lib baxtga Dörenip gitme xiyal, gitme, gitme
Язмышымда неге Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма, безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Кер, кара һәм яраткан җырчың өчен тавыш бир. Алар һичшиксез сезнең бәяне көтә. Аш булудан яки тәрбияләп үстерү мәшәкатеннән куркып, балаларыгызны үтермәгез. Сезне дә, балаларыгызны да без ризыкландырабыз. Көрән. Һәр нәрсәнең үз вакыты җирдә. Барысы да Ходай каршында. Аллаһдан изге бүләк булыр. Җан ярала йөрәк астында. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Сәбәптән тора авыр тормыш, язмышларны чикли ялгышлар. Саклана күр зинһар зур ялгыштан. Синең кулда яңа язмыш бар. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә, ялгыш уйлар кертмә җаныңа. Илаһи нур иңәр күңелеңә, сабыеңны алгач кулыңа. Изге фәрештәләр фатихасын саклар сезне гомер буена. Һәр бер сабый үз бәхете белән аяк баса тормыш таңына. Туар сабыеңның гомрен өзмә,
Бәллүр трioсы бу язда яңа клип төшерергә планлаштырып куйган. Әлеге алар әзерлек процессы белән шөгыльләнә. Сценарий, видеооператор, киемнәр, төшерү урыны һәм башкасы. Читтән карап торганда җиңел кебек күренсә дә, бу эшне башкарып чыгар өчен бик күп көч һәм теләк кирәк. Иң мөһиме акча кирәк. Анысы да. Җырчы кызларыбызны биредә көтеп калабыз. TMTV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтеннән булып социаль челтәрләребездән күзәтергә мөмкин. Тапшыруыбызны Ләйлә Галиева бәхет шакрымнары җыры белән дәвам итә.
яраннарын, шул яраннарга кызыгып, эй китеп барганнарым, кайтыр юлларына күсен, туган йортыма илткән, әтиянигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширем, киткәндә ярты күңелне, шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, эй китеп барганнарын. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әтиянигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Ринат Гилпанов янәдән безнең хит парадыбызда. Бүген ул кыска төн җырын башкара. Без аңа лаеклы баскычны тапшырабыз һәм клибын тамашачыларыбызга сезгә тагын бер искә төшерергә тәкъдим итәбез. Күзгә карап тигә салсаң, кышка карап җырлыясың, синең янда май. Күп сүз әз иде, әз сүз күп иде. Күзгә карап тигә салсаң, кышка карап җырлыясың, синең янда май. Күп сүз әз иде, кыш күз яз иде. Күзгә карап тигә салсаң, кышка карап җырлыясың, синең янда май. Күп сүз әз иде, әз сүз күп иде.
Күзге қарап күйге салсаң, қышқа қарап жырлайсың, сені аңдамай, ойылғыла сәңгер көкті туып ойла біздің отта құйық жиылта ерте таңға қызғану жоқ сені мені еркелеген қысқа түнім яш астында есілі қараш қысқа түнім сұлы миңа шоны ғына сен әзірмін мен әзірмін мәңгілікке тұғыр болып қалайық шынша қысқа түнгі көп сөз әзиді қыш күз яз иді күзге қарап күйге салсаң қышқа қарап жырлайсың сені аңдамай көп сөз әзиді әз сөз көбейді күзге қарап күйге салсаң қышқа қарап жырлайсың сені аңдамай көп сөз әзиді қыш күз яз иді күзге қарап күйге салсаң қышқа қарап жырлайсың сені аңдамай көп сөз әзиді әз сөз көбейді күзге қарап күйге салсаң қышқа қарап жырлайсың сені аңдамай Биредә Эльмира Калимуллина. Эльмира гадәттәгечә ел фасылларына карамыйча тулысы белән эштә. Бер карыйсың Эльмира Казанда, икенче карыйсың ул Мәскәүдә. Кайчакларында ул гомумән чит илләргә очып китә. Хит парадыбызда да ул бүген лидерлар исемлегендә.
Риназ Шигаповка да килеп җиткәнбез икән. Яз, Риназның иң яраткан ел фасылы. Әлбәттә, бу бит иң гүзәл мизгелләрнең берсе. Җир йөзе яңа көч белән яши башлый. Риназ да бүген яңа сулыш белән хит парадыбызның алдагы баскычында урнаша. Kız minem yegit şak oynama külme iken Siymede imiş kıymede tavlarga minme iken Eyteler dostlar kınılepme siz kaman birge iken Siz kaman birge iken Siz kaman birge iken Toylarda öttü ömrünün uzması deyip yerime iken Ağardı şeşler ağarmaz mutlarga kirde iken Eyteler dostlar könülepmek siz kaman birge iken Siz kaman birge iken Siz kaman birge iken Hey! Ne işisin sen? Şöyle aşağıda bir. İzle. Sonkonda. Sonkonu bir. İlk izleyedim. Ne sakattan varsa. İzle sonkonu değil. Hadi ne sakattan. Çabuk. Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин. Kadirde hürmette sina dik tuğan jirde iken Anıklar üskenşe yaşa yatqa sır birme iken Eytsinler kurşı bularını siz kaman birge iken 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 Дилия Әхметшина хит парадыбызның алдагы баскычында урнаша. Дилия ел фасылларына карап торуча, кышын да, язын да җиң сызганып эшли. Әлегә Дилия яңа җырлар әзерли. Ул хәтта үзен яңа жанрда сынап карарга булган. Кызык, димәк, түземсезлек белән яңа җырларыңны көтеп калабыз.
kötülerge Meni ketdim seni taşlab G'afu et Allam G'afu et Allam Etiyem kırlarda biz yürüdük kötülerge Yılgada su kırdık Kağış şabaş oynadık G'afu et etiyem G'afu et Aşkına böldüm etiyeni yakına Yirakta g'ana sezdim tuğanlarning yaqinidan G'afu et tuğanım G'afu et tuğanım Eniyem dağırım men senin birdigim Sen meni uzatqanda Yaşın bilan yig'ladi G'afu et eniyem G'afu et eniyem G'afu et eniyem G'afu et eniyem G'afu Titrendiriş mezgillerinin birisi. Alda bari tик bir pozitsiya һәм bir җиңүче. Тапшыруыбызны искә алабыз һәм лидерыбызга лаеклы баскычны тапшырабыз. Meni atlam endi seni ko'rdim Şeýilmeşi yo'g'a tuman bolam Şirlarimda senga tugil hazır Tugildiler bari ko'ngil to'la Bir yılı su jetmey yürekka Bir yılı su jetmey yürekka
Yazmışımda nega tabılmadı. Her bir sabı yüzü bəxti bilen ayak basa durmuş dağına tuvar sabıyının ömrünü Yaş kız minem yigit şak oynama külme iken Siymede imiş kıymede tavlarga minme iken Eyteler dostlar kınılepme siz haman birge iken Siz haman birge iken Siz haman birge iken Алдагы җырчыбыз Артур Хайруллин белән без элемтәгә керә алмадык. Әлбәттә, аның бит хәзер вакыты юк. Ул бит хәзер телекраннарыбызның баш режиссеры. Минем хәтерләвемчә, ул 1-2 ай элек яңа җыр яздырырга планлаштырып йөри иде. Яздырырга өлгермәгән бугай әле. Яхшы, алайса әлегә булган клибын күрсәтеп торыйк. Гадәттәгечә ул лидерлык позициясын саклап кала. Әйтші бәғірім неге мұң соған айылмаясың Әлі бармы мұң зарларың қозыға тошы көңліңні Әйтші бәғірім неге мұң соғына қарашларың Әлі инде араларға ятlar сөзі кірді ме Шымыр қара көзлерің бек сағындым төзмәді Бек азға ғына болса да көрішерге дейміледі Шымырт қара көзлерің әлі инде сезмәдің Яғымлы қарашларыңны йылдызларға теңләді
есте әйтерсің кеше ұшырашқанда туған назлы хисләрем ғұмыр шулай икән сезілмейше өтіп кете сені бір күн мен жоғалтсам білмейм жаным түзер ме шымыр қара көзлерің бек сағындым төзімәдім бек азға ғана болса да көрешерге деміләдім шымыр қара көзлерің әлі енді сезмәдім жағымлы қарашларыңны йылдызларға теңеләдім Gözlerim bek sağındım düzmedim bek azlağına bulsa da göreşerge demledim şımırt kara gözlerim әлләйінде сезмәдім yağımlı қарашларыңны yıldızlarga tengledim yağımlı qarashlarımni yıldızlarga Әфәрин, алға табада безне беренче позициялар белән гел сөендереп тор. Без хит-парад исеменнән сине беренче баскычка лайык булуың белән тәбриклибез. Шуның белән тапшыруыбызны да йомгаклар вакыт килеп җиткән. Шулай шул. Ярар, бер дә буксыланма җаным. Бер атнадан соң тамашачыларыбыз белән янәдән күрешербез. Топ клип хит-парады тәмам. Сезнең белән Шарипҗановлар гаиләсе иде. Исән-имин булыгыз. Пока-пока.